Исмәгыйль Хаккый Бурсави. Рухел бәян. Хикәяләр һәм нәсихәтләр. Изге Коръәннең бик күп тәфсирләре бар, әмма Рухел бәян кебекләре башка мөгаен юктыр. Бу күңелнең иң нечкә кылларын да тибрәтә алырлык бик матур хикәяләр һәм нәсихәтләр җыелмасы. Әлеге әсәрнең үзенчәлеге Коръән аятләренең мәгънәсен яки шушы аятләрдән чыккан нәтиҗәләрне аңлата торган кыйссалар китерелүе. Монда искә алынган вакыйгалар уйландыра, үзебезнең гамәлләрне элеккеге кешеләрнең яшәү рәвеше белән чагыштырырга һәм гыйбрәтләнергә этәрә. Бер уч туфрак. Аллаһының дусларыннан булган берәү болай дип сөйләгән. Бервакыт мин төшемдә үлгән кешене күреп, аннан Аллаһы синең белән ничек булды? Ул сине ничек каршы алды? Синең хәлең ничек дип сорадым. Ул Минем яхшы һәм начар гамәлләремне үлчәделәр. Гөнаһларым яхшы гамәлләремә караганда күбрәк булды. Бу вакытта изге гамәлләрем салынган үлчәү тәлинкәләренә бер кечкенә капчык төште һәм тәлинкә гөнаһ салынганына караганда авыррак килде. Шул рәвешле мин котылдым. Капчыкны ачкач, анда бер уч туфрак барлыгын күрдем. Бу бер вакыт минем бер мөселман кешесенең каберенә аткан туфрагым иде, дип җавап бирде. Нәсихәт. Кем дә кем дөньяда зәррә авырлыгы кадәр генә игелек кыла, аны ахирәттә күрәчәк. Кеше бер генә гамәлен дә әһәмиятсез дип уйларга тиеш түгел. Кечкенә яки зур булуына карамастан, изгелек кылу кирәк һәм һичшиксез ул аның әҗерен күрәчәк. Бәлки, кечкенә генә булып тоелган изгелек кешене җәһәннәм утыннан коткарып, җәннәткә эләгүенә сәбәпче булыр. Җеназа намазында, ә мөмкинлек булса, мәетне җирләүдә катнашу мөселманнарның бер-берләре алдындагы бурычы. Моның өчен бик күп әҗер-саваплар каралган.